Барлык галемнәрне юктан бар итеп тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларны биреп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөйекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, Аллаһ Тәгаләнең тугрылыклы илчесенә, безнең юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы иң хәерле булган Аллаһ Тәгаләнең илчесенә, сөйекле Пәйгамбәребезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да шушы ике җомга арасында булган хата кимчелекләребезне Аллаһ Тәгаләнең гафу итүенә, кичерүенә ирешүләргә Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, үзенең хадисендә бу җәмәгать мөселман кешесенең хөрмәте хакында. Бу хадис мөселман кешесенең хөрмәте. Кәсру ғазмул мәййити кәкәсрихи хайянди. Раваху Абу Дауд. Абу Дауд риваятында килә торган сахих хадис Гайша радhiyallahu анһадан. Мәйетнең сөяген сындыру аны исән вакытта тәнендәге сөяген сындыру белән бәрабәр дип Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Мәйетнең үлгәннән соң берәр җирендәге сөяген сындыру аның исән вакытында сөяген сындыру кебек ди. Ягъни хөрмәте шушындый. Хөрмәт. Ягъни хөрмәт дигән сүз хөрмәт. Без аны тәрҗемә итәбез уважение дип. Ләкин хөрмәт ул харам дигән сүздән алынган. Ягъни харам. Мөселман кешесенең тәне дә, малы да, намусы да харам. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, аның намусы честь. Аның малы, аның тормышы харам ди. Башка кешеләргә, башка мөселманнарга. Ягъни харам, ул хөрмәтле. Малына да тияргә ярамый. Намусына да тияргә ярамый. Тормышына да тияргә ярамый. Һәм җәмәгать менә шул хөрмәт, мөселман кешегә булган хөрмәт, исән вакытындагы хөрмәт, үлгәннән соң да дәвам итә. Шуңа күрә шуша хадискә таянып, галимнәр кеше үлгәннән соң аның берәр әгъзасын икенче берәүгә бирүне, ягъни пересадка, күчереп утыртуны харам дип әйтәләр. Ни өчен? Чөнки җәмәгать бер әгъзаң да ул синеке түгел. Ул Аллаһ Тәгаләнеке. Мәсәлән, әгәр дә алсак кешене, аның җаны бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тaqtulu анфусакум, инналлаһа кана бикум рахима." Үзегезне үзегез үтермәгез. Аллаһ Тәгалә сезгә рахимле булды ди. Аллаһ Тәгалә биргән җанны, шушы җанны Аллаһ Тәгалә үзегенә ала. Әгәр кеше үзен үзе үтерә икән, нәрсә белән үтергән булса, шул әйбер белән кыямәт көнендә газаплармын ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Пәйгамбәребез әйтә, үзен пычак белән кадап үтергән булса, ниндидер бер рәвештә Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә кабат үзен нәрсә белән үтергән, шуның белән газаплар. Кагылгысыз, неприкосновенный, кеше үзенең җанын үзе ала алмый. Шуның кебек җәмәгать, әгәр дә кеше хәтта үләр алдыннан үзенең берәр туганына,
mesela birer tuğana oğurup yata. Menim ağzamны anarga berегез дип әйтеп калдыра алмый. Чөнки ул кешенең малы түгел, ул мирас түгел, ул җәмәгать васыят итеп тә калдыра алмый. Малыңның 3тән 1-ен васыят итеп калдыра аласың кемгәдер. Ләкин син үзеңнең агызаңны, бүйреңнеме, бавырыңнымы, йөрәгеңнеме, башка әйберме бүтән кешегә васыят итеп калдыра алмыйсың. Шуңа күрә үлгәннән соң да кешенең хөрмәте шулай кала. Шуңа күрә җәмәгать мөселман кешене ихтияҗ булмаган вакытта, зарури булмаган вакытларда хәтта ярырга да ярамый. Әлбәттә, канунга каршы килеп булмый, ләкин җәмәгать мөселман кешенең тәне үлгәннән соң да кагылгысыз. Ни өчен җәмәгать мәетне без ул үлгән бит инде. Ни өчен без аны тәһарәт алдырабыз? Ни өчен без аны гысыл алдырабыз? Ни өчен без аны кәфенлибез? 3 кат ирләрне, 5 кат хатын-кызларны. Ни өчен? Ни сәбәпле тәмле исле майлар белән, тәмле хуш исле үләннәр белән исләндерәбез? Хәтта беләбез, кабергә куйганнан соң аның нишләгәнен. Ни өчен җеназа намазын укыйбыз? Хөрмәт. Ни өчен каберне метр ярым, 2 метр казыйбыз? Ни сәбәпле? Йырткыч хайваннар төшеп аны алмасыннар өчен. Хөрмәт. Ни өчен каберне генә түгел, әле кыйблага таба bir урын ясап, ләхет дип әйтәбез. Кырыйда тагын bir урын ясап, шушы кабергә кертеп, аны такталар белән яки балчыктан булган кирпечләр белән каплап, өстенә туфрак кыйлмасын дип әйтеп. Әлбәттә без аны беләбез ишелгәнен дә, ләкин ни өчен аны без айрым bir бүлмә кебек ясап куябыз? Бу җәмәгать хөрмәт. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, туры кабергә төшереп, күмеп кую ул безнеке түгел ди. Ул тегеләрнеке ди. Ягъни насараларныкы ди ул ди. Ул христианнарныкы ди. Безнең ди ул ди ләхет ди. Мөмкинчелегең бар икән, зарури булмаган очракта җәмәгать, зарури булган очракта турыга да күмәсең, ләкин сүннәт ул ләхет алып, шушында урнаштырып, матургын әйттереп, йөзен кыйблага таба каратып, Бисмиллахи ва дa'нака аля миллати Расулиллах, Аллаһның исеме белән Ибраһим алейхиссаламның милләтендә кылып, сине шушында куйдык дип әйтеп, пәйгамбәрбезнең сүннәте белән, һәм шушында куеп, йөзен кыйблага таба каратып, каплап куябыз җәмәгать. Бу мөмин, мөселман кешенең хөрмәте. Анда аны кабер кысамы? Кабер кысса да, хәтта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям озатырга килде ди, Сәгъд ибн Муаз дигән сахабаны 70 мең фәрештә ди. 70 мең фәрештә кабергә куйганнан соң пәйгамбәрбез аны үзе куя кабергә. Куйганнан соң, күмгәннән соң хәзер аны кабере ди кысып алды ди. Әгәр дә ди берәү ди кабергә ди куелганнан соң кысудан кытылучы булса ди, кытылыр иде анардан ди Сәгъд ибн Муаз ди, кытылыр иде ди. Шушындый Аллаһ каршында зур дәрәҗәле кеше. Ләкин җәмәгать ул да кытыла алмады ди. Без җәмәгать аны белмибез. Ничек иттереп анда сорау алалар, газаплыйлармы? Нинди җәза бирәләр? Безнеке түгел. Без җәмәгать шушылай үзебезнең хөрмәтебезне күрсәтәбез. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта нинди дә булса бер мәет озатучылар христиан кешесеме ул, яки яһүдме, күтәреп әгәр бара торган булсалар, ул аны турып басып озата торган булган. Ни өчен? Үлем, чөнки үлем бу дөньядан алып китә торган әйбер, ул ахиретне искә төшереп,
Allah Teala'ны ululap basa. Şoň görä jemaat meýit uzatu. Mene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bitinde aýtdy, Müslüman kişinin de haklary bardy. Uçrasa selam biresin. Kiňeş sırasa içkirsizgine kiňeş berige kirek. Ninde bolsa bir işte tişkirse yarhamukallah diýip aýtyrga kirek. Bu wajib. Çakırsa çeýgemi, aşkamy, başga jergemi çakırsa jogap ber diýip Peygamberimiz aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem buruç. Awrasa barıp halin bildi. Barıp ýürürlik bolmasa indi jemaat niçikine bolsa da şaltyratyp bolsa da hazırkysy wagtda kebek ýazyp bolsa da halin bilesin. Altynçysy ölse cenazasyny uzatdy. Mene jemaat bular 6 buruç var Müslüman kişinin üstünde. Hem şuşunun jemaat köp kişi aýtasim kile hazırkysy wagtda ol yolkowlukmy ýa-ki bitaraflykmy koyandır kişi eğer de alıp koyta turgan bolsalar, ýa-ki ziratlar üstündegine cenaza bolsa, qarylar ulanyň körşesi tügül, ulanyň tugany tügül, ulanyň dostu tügül, barıp turmasam da ýary diýip oýlaý. Eğer de körşesi bolsa, tugany bolsa, dostu bolsa, isen wagtynda bik köp faýda kitirgen kişi bolsa, cenazasyna bara. Jemaat munda Allah Teala'nın rizalygy için barryga kirek. Peygamberimiz bitnerse diýip aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem. Eger de bir kişi meýitniň cenazasynda gatnaşsa, ol kişige bir qirat ejirdi, bir qirat. Eger de barıp cenazaga ziratlar üstüne hatly uzatsa, ol kişige 2 qiratdy. Sahabeler soraganlar, nerse ol 2 qirat? Ol Uhud tawy kaderdi. 2 taw kader, 2 taw kader. Ol ejirdi, ol kişige di. Mene şuşany soragan Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma. Ömer ibn Hattab'nın ulu Peygamberimizden soň ol hadisini işitip barıp soragan Peygamberimizning Ebu Hurayra'dan işitip Peygamberimizning iyine barıp soragan. Şulay diýip jogap bererler, "Eýe, nek şulay" diýip. Köpmi qiratlaryny ýogaltganbyz diýip Abdullah ibn Ömer aýtdy. Köpmi qiratlaryny ýogaltganbyz diýip. Elbette cenazany oku, cenaza bir türküm kişi okusa, bir 3 kişi mi, 4 kişi mi kalgan Müslümanların üstünden tişe, ol farz kifaya diýip atalar şonuň üçin. Bir kim de okumasa, bütünisine de günah bula, Müslüman kişi bolsa. Lakin bilirge tiýişli biz jemaat, nindi zor ejrini Allah Teala bilgilik. Nerse için? Müslüman kişige cenaza okugan için. Hürmet. Ol bütün nersege de şoşundy ejir berilmi. Jemaat karagyz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam et-Tabarani kitirgen hadiste nersedi? Ebu Rafi' diýen sahabe tapşyra. Şoşa hadisini men gassele meyyiten feketeme aleyhi. Eger de bir kişi meyyitni yusadı, meyyitni yusa. Jemaat meyyitni elbette birinci şiratda iň yakın meyyitniň iň yakın tugany ýorga tiýer. Onu bilse indi. Eger de yuwa bilmese elbette yuwa turgan kişini çakyrasyn. Birer kişi meyyitni yusadı. Hem de onun yugan wagtynda yugandan soň gaýybyn bile turgan kişi bolsa, gaýybyn isen wagtynda ninde bolsa bir ýeşirin bir gamel kılgan kişige söylemese, ýa-ki yugan wagtynda teninde birer gaýybyn körüp teninde. Mesela yugan wagtda belki ýanyň arkasındamı, kırsagındamı birer tatuировка yasalgandır belki. Armiyada hizmet etken wagtdamı ýa-ki başga jerde tatuировка bar. Hem ol tatuировкасы da bik
Әллә нинди мактанырлык түгел инде җәмәгать. Булмый. Әллә нәрсәләр ясаган инде. Мөһим түгел. Ул аны әйтмәсә, беркемгә дә. Яшерсә, бәлки юган вакытында аның йөзе кап-кара булгандыр. Карый, йөзе кап-кара. Начар үлем галәмәте. Беркемгә дә әйтмәй, сөйләмәй. Исән вакытында ниндер булса бер гайыбы бар, беркемгә дә сөйләмәй. Нәрсә ди шул вакытта? Гуфира лаху 40 марратан. Ул кешене Аллаһ Тәгалә 40 тапкыр гафу итәр ди. Мәйтне мөселман кардәшнең хөрмәте 40 тапкыр гафу итәр. Икенче хадис, шушындый версия икенче хадистә килә. Гуфира лаху 40 кабирatan. 40 зур гынахсы гафу ителер ди. Шарт яшереп калдырса, тәнендәге яки тормышында булган гаепне бүтәннәргә сөйләмәсә. Җәмәгать, исән вакытта да шул. Исән вакытта бер мөселман кешенең гаебен күрдең. Ул гаепне яшердең, бүтәннәргә әйтмәдең, хур итмәдең. Бер сүз белән әйткәндә, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аның гынахсын яшерер дип бүтәннәргә күрсәтмәс ди. Исән вакытында, үлгәннән соң да нәкъ шул хәл җәмәгать. Нинди хөрмәт? Үлгән бит инде, ул хурлана да алмый кебек. Уяла да алмый, кызара да алмый. Юк җәмәгать. Шул ук хөрмәт. Мен каффана мәйтен. Икенче, әгәр дә берәү ди bir мәетне ди кафеннәсә ди, касаху Аллаһу мин сундусин ва истабрак. Ике төрле шушындый ефәк бар. Сундус дип атала һәм истабрак. Аны Аллаһ Тәгалә ике төрле шушындый сундус һәм истабрак дигән ефәк белән киендерер ди. Кая җәмәгать киендерә улан? Ул җәннәттә киендерә шушы кешене. Ләкин җәмәгать ул кафирне инде ул киендергәч, ул аны үз акчасына сатып алып киендерергә тиеш. Кафинне ала да, мәетне барып, кафиннәсә, шушы үзенең акчасына Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы кешене кыямәт көнендә дөньядагы түгел, җәннәттәге ефәк кием белән киендерер ди. Ни өчен? Чөнки ул мәетнең гаурәтен каплады, матур иттереп. Мәетне хөрмәтләде. Һәм әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Мен хафара кабран лимәйит." Әгәр бер кеше ди, бер мәеткә ди, кабер казыса ди. Фә әҗәннәһу фиһи, һәм аны да шушы кабергә төшереп ди, күмсә ди, уҗрия алейхи мислу әҗри мәскәнин әскәнәһу иля йәүмил қиямә. Кыямәт көненә кадәр аңа әйтик үй биргән кебек, квартира биргән кеше кебек ди. Менә исән вакытында берәр мохтаҗ кеше яши, квартирасы юк, үй юк, торыр урыны юк. Анарга җыелышыпмы яки бер бай кешеме яшәргә урын алып бирсә, ни кадәр ул кеше шатлана. Бу җәмәгать кыямәт көненә хәтле анарга ди яшәргә урын биргән кебек ди, әҗр бирелер шушы кешегә ди. Кабер казыган кешегә. Ләхет алган кешегә. Ләхеткә төшереп, каплап, матур иттереп урнаштырган кешегә. Менә бу җәмәгать бөтенесе дә монда без беләбез намазның, уразаның, хаҗның, закатның, корбан чалуларның һәм башкаларның әҗр савабын. Монда фақат мәйет турында гына сүз барды җәмәгать. Менә бу мөселман кешенең Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ышанып, анарга гыйбадәт кылып яшәгән кешенең хөрмәте исән вакытында нинди булырга тиеш? Үлгәннән соң да аңа шундый хөрмәт күрсәтелергә тиеш. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы ишеткәннәребез белән гамәл кылучылардан булуны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насип итсә иде. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum wa lisa'iril mu'minin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. As-sami'ud du'a.